Россиянең төньяк өлеше, ягъни Санкт-Петербургтан алып Калининградка һәм Ненец автоном округына кадәр барлыгы 11 төбәктә татарлар биредә елдан-ел кими бара. Һәрхәлдә җанисәп мәгълүматлары шуны күрсәтә. 1989 елда биредә 106 мең татар яшәгән. 2002 елда алар бары тик ни өчендер 84 меңгә генә калган, ә инде 2010 елда бары тик 69 мең генә. Ягъни соңгы 20 ел эчендә өчтән бере татарларның юкка чыккан дигән сүз. Ни өчен? Алар кайда? Һәм бу сорауларга ничек җавап табарга? Сез ничек кенә әйтсәгез дә, мин ышанмыйм. Санкт-Петербургта 32 мең татар яшәгәндә, өлкәсендә 8 мең татар яшәгәндә, сез үзегез беләсез алар күпме икәнен. Нишләп без аларны югалттык дип әйтә алмыйм инде. Нишләп алар татар категориясеннән бүтән милләт категориясенә чыкканнар? Милли Шура рәисе фикере белән милли җәмәгатьчелек тулысынча килешә диярлек. Петербургның татар мохтарияте рәисе Рәис Яркәев чынлыкта татарларның саны бермә-бер күбрәк дип саный. Дөрес цифраны беркем әйтә алмый. Кемгә әйтәсе килми? Менә без хәзер туры сөйлибез. Ярыймы? Туры сөйлибез, ничек бар. 1703 елны монда Питерны ремонт ясаганда, реставрация. Реставрация Питер монда килгәннәр 31 мең татар бит. 31 мең татар, анда 200, 31 мең 200. Азакы переписьта 10 ел назад булганда, аны язганнар 31 мең 200 дип. Ну, бездән элек сорыйлар инде, Сабантуй үткәргәндә дә 100гә хәтле, 100 мең кеше җыела, хәтта татарлар, без как бы ответтан китәек. Өч ел назад, безнең тоже пресс-конференция Сабантуй алдыннан булды. И опять шундый вопрос. Нигә татар? Мин әйттем, 620 мең. 620 мең. Әй, мин әйттем, аны, конечно, күбесе әйтә башлады. Каян таптыгыз, теге болай. Мин әйттем, аларга сез каян таптыгыз 31-не? И все, бетте әйттем. Не важно, как ты голосуешь, главное, как ты считаешь. Вот ул да, без үзебез, бәлки перепись ясаса идек татарларны, бәлки без күбрәк тә булыр идек. Алар кайчан перепись уза, мин ышанмыйм, что бездә шул аз татарлар ди. Бәлки бездә 100 мең, бәлки бездә 300 мең. Чыннан да, Петербургка килүче иммиграцияне исәпкә алсаң, җанисәп нәтиҗәләре сорау уята. Татар студентларының, гомумән яшьләрнең бу шәһәргә тартылуы гадәти күренеш. Әле җирле татарларның да гаилә корып ишәюләрен санасаң. Быелгы халык саны алуда мин бу сан артык үзгәрер дип уйламыйм. Чөнки беренчедән татарлар килүе ул процесс монда бар. Татарлар монда киләләр. Чөнки беренчедән монда иң көчле уку йортлары һәм техник яктан, шулай ук художество ягыннан, бүтән яклардан һәм монда килгәннәр монда калалар да, 50% монда кала. Һәм дөресен әйткәндә, менә ул безнең эшебез дә шуннан гыйбарәт, без уку йортларында студентлар белән даими очрашуларны алып барабыз. Шул ук вакытта Россиянең Төньяк-Көнбатыш федераль округына кергән төбәкләр арасында халык күпләп читкә күчеп киткән урыннар да шактый. Мәсәлән, Коми. Соңгы 30 елда аның халкы 400 мең кешегә кимегән. Татарлар да 26 меңнән 10 меңгә генә калган. Мурманск өлкәсендә дә милләттәшләребез 2 тапкырга азайган. Хәзер анда 5 мең ярым татар яши. Күбесе китә, китә, потому что бездә вакыт җитә дә, пенсиягә чыгалар да, и китәләр, ниләр, якын җирләренә, Татарстаннарга, ниләргә, бөтенесе шул өчен киме була. Телләрен беләләрме әле? Телләрен беләр, ну, күбесе оныта инде, оныта тихо гына. Но без шуның өчен эшлибез, чтобы онытмаска, татар телен күтәрергә, биек татар телен сөйләшергә тырышабыз. Быелның сентябрендә узачак халык санын алудан нәрсә көтәргә соң? Мне кажется, мы увеличились больше все-таки. Просто вот сейчас посмотрим по переписи, как бы вот донес до наших земляков, что не стесняется, пускай пишут на переписи, обязательно указывают свою национальность. И я думаю, что этим, как сказать, мы добьемся больше числа татар в нашем регионе, потому что они просто стеснялись раньше об этом писать, говорить. А что изменилось? Ну, во-первых, приток народа, тем, что у нас округ-то нефтяной, Людей стало больше, и люди стали, как сказать, видеть нашу работу, то, что мы пропагандируем нашу татарскую культуру в нашем округе, и они этим гордятся теперь, и они как бы горды, что они татары. Быелгы җанисәптә халык электрон төстә дә катнаша алачак. Бу татарга арадашчысыз үзен татар дип язарга мөмкинлек бирәчәк. Ләкин болай дип язар өчен милли үзаң булуы да зарур. Шуңа да быелгы кампания милләт алдында зур сынау булып тора. Айзат Шаймарданов, Татарлар, Санкт-Петербург.